Xayrlı gün dostlarım, oturlarım. Hazır bizning yangi video chiqashaq. Men bugun sayohatimni bobay bilan o'tkazishakman. Şevçak'ta ananın iyi baranda doğanları. To'nlari, enkayning aymi? Asiye isimli kadın. Aha. Tekrar biz qo'zg'aldik. Xayrimlikda. Bugun men sizni Abzalov Murod bilan tanishtiraman. U yosh fermer, 1995-yilgi. Avul xo'jaligida staji kichkinadan boshlangan, chunki Abzalovlar oilasida har vaqt mugizlar tirlik bo'lgan. Onun oilasida 5 kishi. Murodning atisi Murat G'alimjonuli, anisi Guzaliya Sag'irova, u fermada sıyır sog'ishi bo'lib ishlaydi. Murodning 2 opasi bor, Oliya bilan Dilara. 2020-yildan sut tirlikchiligi bo'yicha Kristian fermer xo'jaligi olib boradi. Murod o'z ishchanligini Tatariston Respublikasi Tuvenkan munitsipal rayonining Qizilshapshaq avli yerligi territoriyasida olib boradi. Xo'jalikda 65 bosh iri mugizli tirlik bor. Shulardan 40 sıyır. 2021-yilning iyul oyida ular 90 tonna sut olgan. Nonchik ko'ngilli. Sıyırlar kütüdeydi, alarını ko'rdim men. Hozir kelalar. Qarag'iz. Krasotda, ship-shista, молодцы. Şey ko'ngilli. Молодцы, Murod buldira. Atisi bilan, oilasi bilan buldiralar, молодцы. Salam. Menchik, chip motor. Sıyırlarni qo'ya deb so'rasak, salar kutida, ha kelalar. Ha qarshi olamiz. Mana o'zi tirishda, oilasi bilan birga. Молодцы. Hadi gittik. Так, to'xta. Qavshatash olaymi? Men Abzalov Murod. Menga 25 yosh. Men fermer. Murod, necha yil fermerство bilan shug'ullanasiz? В общем, 10 yildan ortiq. Grant olganima 1 yil. Menim Menim aytib shug'ullanay. Hozir уже men второе поколенияда fermer endi. Авыр түгелме? Ну, авыр түгелме деп енді. Жеңіл іш түгел енді. Ауыр да демеймін, жеңіл да демеймін. Менә 1 ел фермасында дейсің сен, әйме? Ая. 1 ел фермасында үзең, ләкин син инде гомер буе сыйыр караган, сөт саугандыр әлеме, көтү көткән кишедер әйме? Безнең ферма булган шәһәтлегендә әтиләр онга якын башмал уже личный подсобныйда тоталар. Хәзер инде безнең 100гә якын башмал общий. Менә теге ул барыбер ничектер 1 ел гына шөгыльләнә дигәч, как будто молодой еще, а былай бит опыт огромный, 15, 16, 13, 17 яшьтәндер инде лаймер шул опытлар. Әтинең башлаган теге эшен продолжать итәргә дип, ну, уйлар белән башкарды мин. Менә синең апаларың да бар бит. Ничә балар башламады, булышалармы алар? Аларның үзләренең эшләре бармы? Кайтканда, как бы, кайтып киткәндә вакыт булганда инде булышып китәләр. А так аларның үз тормышлары иде. Менә бүген килдем яныгызга, әйме, кадрда булачак. Әниең дә сез бергәләп фермада эшлисез, әйме? Без үз гаиләбез белән. Әти, әни, мин шәү эшлибез. Әйе. Көтүчеләр менә күрдем, егетләр көтә, әйме, молодцы, әйме. Күрше авылдан да килә бер егет. Күрше авылдан бер яшь егет килеп йөри. То есть ул именно көтү периодына каникулга туры килә, ул шул вакытта килеп эшләйнде, әтинесе рөхсәт итә. Анда все нормально дип әйтте. И бер тагын наемный рабочий без бар инде. Ну, кеше җитми инде, конечно. Операторлар күбрәк булса әйбәт булыр, посмен эшләр. Сез инде бөтенесен үзегез башкарасыз. Әниең сыйыр саваймы? Сыйыр савай. Ул кулсыз каладыр, әйме. Смена охрана дип әйтимсең инде, чөнки бер үзең күпме сыйыр? 60 дойный сыйыр.
Ничего себе. Ну, син дә булышасыңдыр инде. Ну, мен өз теге ничек диргә инде. Үз эшемне эшлим инде. Кая маллар карага, кая савышырга теге. Ну, беренче вакытта сыерларны үземдә саугалыйм инде. Анда теге постыдный бер юк дигән. Фи, мондай вообще әйбер юк. Киресенчә ул Сыерларны ранг, ничек рейтинг йөрибез инде теге. үзегез менә теге. Әйтәбез инде, то есть даже недавно менә кесарево рәхәтлек ясап торды инде бер сыерга. Барысын утып караптыр инде мен теге. Карап ветеринарларны эзләп тегеннән моннан как бы карыйсың итәсең инде. Чәчүлек җирләрендә в основном без зерновой культуралар үстерәбез. Печән, теге кормосмесь. Бөтенсе дә как барысы да яхшы, конечно. Но техника җитми, кеше җитми эшләргә. Шундый теге авырлыклар белән туры килгәлибез, конечно. Лизинглар белән теге быел менә булып чыкмады. Яшь фермер булгач, бөтен кешенең дә, видимо, теге ышанып бетмиләр дип уйлавымча. Шулайрак булды буга инде. Сез документлар җыйдыгыз, ләкин сезгә отказ бирделәр. Отказ булды инде. А нинди банк или банк мул? Просто Татагролизингтан теге одобрять мәдә дим инде. Шулай килеп чыкты инде. Минем уйлаганымча теге яшь булгач. Так, мин аларны табам, отмечу. Безнең видеоны карасыннар. Ул теге бу яктан. Мы смотрим будущее. Яшьләргә нәрсә әйтәсем килә? Эшләгез. Эштән курыкмагыз. Эштә алмасагыз безгә кайтыгыз. Шәһәр кошмый ул дип әйтте ди. Шәһәргә безнең ерак түгел. Мин дә шулай ук кичләрен теге ну вакыт үткәрергә дим инде. Теге шәһәргә йөрим 30 километр безнең. То есть ну шәһәрдә гел ятып булмый инде. То есть уже һәр эш кешесе булгач гел йөрергә кирәк инде. Государство поддерживает иткәндә үз эшегезне башларга курыкмагыз. То есть бүгенге көндә bütün возможностьлар дагы бар. Катнашырга курыкмаска гына кирәк. Кул сызганып минем кебек эшләргә кирәк. Менә бу безнең бәләкәчләр. Бәләкәчләр. Бәләкәчләр димин. Детишки. Детишки бөтенесе менә монда ял итәләр. Чилит. Будущее, киләчәк бу безнең, киләчәк. Итә белән безнең дойка. Ничәдә? Ну без 7ләрдә примерно башлыйбыз. 9-10ларда бетерәбез инде. Аннары маллар көтүгә чыгып китә. Көтүдән соң опять дойка инде. Дойкадан соң алар чыгып картада уже ял итәләр. Көн дәверендә мин могу. То есть маллар көтүгә чыгып киткәч, я фермада теге калган эшләр белән шөгыльләнергә яки шәһәрдә кагаз эшләре булгалый. Шуның белән шөгыльләнәсең. Тракторга, техникага инде теге как запчастларын, ниләрен апайтасы була. Шунда чыгып китәсең. Ну тик тормыйбыз инде. Әйтеңдә ут. Нәрсә бабай, фермерлар ошадымы? Теге егет яшь. Тырыш егетләр әйме? Тырыш гаилә. Видеоны карап торган өчен бик зур рәхмәт. Лайк куярга онытмагыз, комментарий язарга һәм инде аерым зур рәхмәт Muratка. Эш вакытында вакыт табып интервью биргән өчен. Ә мин киттем киләсе сәгатемә. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.